Кайнар сәлам, татар эстрадасы яңалыклары белән кызыксынучан тамашачыбыз. Кыш якынайганнан якыная, кояш җылысы кимеде, күпләр салкын тидереп авырый башлады. Бары тик безнең команда армый-талмый авыру чиргә бирешми татар шоу-бизнесының яңалыкларын туплады. Ни өчен дисезме? Сез аларны беренче белсен өчен. Башлыйбыз. Җырчы Лилия Гимадинова үзе өстендә эшли башлаган. Бала тапкач үземне кире тонуска кайтарырга кирәк ди Лилия. Моның өчен ул туклануын контрольгә алган. Кичке ашны рационнан алып ташлап, иртәнге һәм төшке ашны гына калдырган. Аннан артык фитнеска йөри башлаган, ләкин гади фитнеска түгел. Мондый фитнеста бернинди физик күнегүләр ясарга кирәкми. Бары тик тиешле вакытта, тиешле урынга килергә. Тәнгә махсус аппарат электреп, вибрация ясаталар, фәнни телдә әйткәндә электростимуляция. Халык арасында мондый ябыгу төрен ялкаулар өчен фитнес дип йөртәләр. Лилия бу фитнеска атнасына 2 тапкыр йөри. Җырчы кыз ялкау дип уйламагыз, ялгау түгел. Эш шунда, мондый фитнесның 45 минуты гади фитнесның 3 сәгатен алмаштыра. Лилия кебек вакыты аз булган кешегә мондый фитнес төре бик уңайлы. Әйтергә кирәк, результатлары да бар. 3 атна эчендә 4 килограммга ябыгып өлгергән Лилия. Җырчыга уңышлар телибез һәм ябыгу белән артык мавыгып китмәсен дигән теләктә калабыз. Бүтәннең йолдызлары сирәк бүген, озакка син яуладың, йөрәк түрен, син генә башкалары кирәк түгел. Чакырсам янарыма килер идең, сине генә яратам дияр идең, җанымдагы борчулар китер идең. Рамил Галимҗановны кайда гына күрсәгез дә, аның уң кулындагы балдагын сез күрмәячәксез. Шул сәбәпле күпләр җырчы егетне әле өйләнмәгән дип уйлыйлар. Кызларның күңелен төшерәм, Рамил өйләнгән. Балдак кимәүнең сәбәбе шунда. Элек җырчының эше җитештерү өлкәсендә булган. Кыскасы, Рамилгә эшләгәндә балдагы нык кымачаулаган һәм җырчы балдагын салып торырга мәҗбүр булган. Бер салгач ияләшеп киткән. Хәзер бер каяда балдагын кими. Балдак кигәнме, кимәгәнме, ул иң мөһиме түгел. Минем йөрәгемдә тормыш иптәшем һәм гаиләм, диде Рамил. Кичке аяз күктә балкый якты ай, аңа карап җемелди йолдызлар. Алар безнең төсле, эшкерсе саф йөзле, нур сибәләр Хисләр якын, ләкин ерак ара. Язмаган бит бергә балкырган. Күккә карап, ай һәм йолдызның сагышын сызлана йөрәк яра. Күптән түгел җырчы Илназ Бах гаиләсендә зур бәйрәм булган. Хатыны белән бергә тормыш итүенә 6 ел. Мондый вакыйга белән котларга ярчаллы якларыннан әби-бабайлары да килгәннәр. Бәйрәмне өйдә гаилә белән генә билгеләп үттек, ди Илназ. Йөрәгендә мәхәббәт уты янган ир-ат сөйгән ярына күктән йолдыз да бүләк итә ала, диләр. Илназ тормыш иптәшенә Казанны бүләк иткән. Казан шәһәрен түгел, зур Казан. Гаиләбез зур, ашарга күп пешерергә кирәк. Ә Казан бик уңайлы савыт саба, ди җырчы. Гүзәл дә җавапсыз калмаган. Илназга фитнес клубына абонемент бүләк иткән. Юмор кыйсы белән тату булган гаиләне бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез һәм бары тик уңышлар теләп калабыз. Бәхет бит ул очып йөри диләр, көмеш канынан күргәндер. Минем дә бит гомер буе көткән, сөйгән ярым бар ул бердән бер. Пар канатлы булу кирәк бит ул, парлы гомер генә бәхетле. Һәр кешегә бар бәхете.
бәхетле. Җырчы Булат Нигъмәтуллинның үпкәләренең күләмен күбәйтәсе килә. Ни өчен дисезме? Җырчы матур итеп сузып татар халык җырларын башкарасы килә икән. Шул сәбәпле бассейнга абонемент алган. Бер үзе йөрми, үзе белән 11 яшьлек улын да алып бара. Булат үпкәләренең күләмен үстерер өчен былай гына бассейнны сайламаган. Ул ике куянны бер ату белән эләктерә, чөнки үзен физик яктан да ныгытырга өлгерә. Булатка куйган максатына ирешүен теләп калабыз. Бәлки тиз арада Булат башкаруында халык җырын да ишетербез. Юлукларım jitmedi, Köşler tapmadım niye. Mindik nek yaratam sine, Gitme diye yeterge. Sen benim kuzlerim karaları, Sen benim yüreğim yaraları, Sen benim ayrılıp araları, Merhabet davalları. Киләсе сүзләрдән соң яратылып өлгергән җырчы Илшат Сафинга кызларның игътибары икеләтә артачак. Чөнки яшь башкаручы балалар ярата. Ярату гына түгел, алар белән уртак тел дә таба ала. Шул сәбәпле хәтта үз заманында аниматор булырга хыялланып йөргән. Ләкин Илшатның тормышы икенче юл белән киткән. Һәм хәзер сез аны сәхнәләрдә күрә аласыз. Әмма җырчы бүгенге көнгә кадәр аниматор булу хыялын онытмый. Кем белә, бәлки бу хыялына киләчәктә әйләнеп кайтыр. Кызлар, белегез, Илшатның йөрәген яулауда балалар сезнең иң төп көндәшегез. Yazlar jitsə yəm yeşilgə, Күмелә синең ярлар. Бер ям өстәп шул ярларга, Ошалар карлыгачлар. Ак иделнең буйлары, Шаулап ага сулары, Шул якыларга синең яныга алып бара уйларым. Гөлназ Батталованың Instagram шилтәрен күзәтеп барсаң, аның төрле образларда төшкән фотографияларын күрергә мөмкин. Белүегезчә, җырчы кыз Мәскәүдә ГИТИСта укый. Күптән түгел Александр Сергеевич Пушкинның «Пир во время чумы» әсәре буенча спектакль күрсәткәннәр. Анда ул төп рольне Мэрины башкарган. Шулай ук 2 кастинг аша үтеп, беренче канал өчен роликта төшкән. Бар яктан талантлы Гөлназны котлыйбыз һәм яңа үрләр яулавын теләйбез. Sırlarımı şişip söyledim жылы җилләргә. Нур сибеп үсеннәр йөрәгеңдә. Гөлләр булып, син ярым яшисең кай җирдә, төшемдә күрдем без бергә. Риза көтәргә, сине мәңгегә. Син чакыр мине, керсә сагыш күңлеңә. Син чакыр мине, давалар аша үтәм. Калдырма мине, синсез йолдызлар сүнә. Күз яшем җитмәс, югалсам әгәр. Татар эстрадасында спорт белән шөгыльләнү модага керә башлады. Әйтеп үтәргә кирәк, бик файдалы шөгыль. Дина һәм Рафаэль Латыйповлар да мода белән бергә атларга булганнар. Алар икәү бергә фитнеска йөри башлаганнар. Ябыгыр өчен түгел, бары тик тәнне тонуста тотарга. Өйдән ерак булмаган фитнес-клубка 1 еллык абонемент алдык. Тренерга килгәндә ул безгә кирәкми. Рафаэль үзе спортсмен. Ул күнегүләрне күрсәтә, мин кабатлыйм дип уртаклашты Дина апа. Шулай ук алар бабайларга кәләш кирәк дигән өр-яңа программа өстендә эшли башлаганнар. Матур уңган пардан үрнәк алабыз һәм аларның юлларында бары тик уңышлар телибез. Günlerinde barısıda Ülkende ömür yola Rahmetin ağır şaflar Sızın yerdemge bulun Dillerine yazılsa da
kitabına Yaşar bizi bırakıp sen bulsan yanlarımda Dillerine yazılsa da ömrüm kitabına Yaşar bizi bırakıp sen bulsan yanlarımda Хәзер әйдәгез бергәләп бу атнаның премьерасын каршы алабыз. Сөюләремне бәхетемә түгел, үкенергә икәне бирелгән. Йөрәккәем сискәнепләр китә, кирәкмисең дигән сүзеңнән. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдән. Киредимсың, синен башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Тик йөрәкне ничек киредимсың, синен башка яши белергә. Тик йөрәкне ничек Гомер буе сөйгән йөрәк бит ул, изгелгә дә тыныгып белмәде. Бары сине генә сөйде, аңлар микән симә дигәнне. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Тик йөрәкне ничек киредимсың, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Тик йөрәкне ничек киредимсың, синнән башка яши белергә. Тик йөрәкне ничек киредимсың. Шуеп буламысың, түзелмәгән түгел түзелгән. Йөрәк миңа кирәкмидер дә ул, туйса гәр сине сөюдән. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Тик йөрәкне ничек киредимсың, синнән башка яши белергә. Кирәкмисең дисең, кирәкмисең, кирәкмәвем беләм үземдә. Тик йөрәкне ничек киредимсың, синнән башка яши белергә. Тик йөрәкне ничек киредимсың.
Тамашачыларыбыз өчен кайнар репортаж. Бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу-без тапшырында бүген популяр дуэт һәм инде Татарстанның ат казанган артистлары Артур Марат дуэты һәм инде аларның балалары. Алар бүген балаларына паспорт алалар. Безнең Kids Space балалар үзәгендә, балалар шәһәрендә. Әйдәгез әле моны барып карыйк әле бергәләп. Дуслар, хәзер менә Маратның кызлары Kids Space шәһәренең инде гражданнары булды. Аларга хәзер паспортны бирделәр. Акча да бирделәр. Алар аны хәзер банкка барып салдырырга тиешләр. Марат, ниндирәк паспорт бирделәр сезгә? Күрсәтегез әле безгә дә. Безгә паспорт бирделәр, что бу шәһәрнең гражданнары менә һәр безгә чек бирделәр. Ничә суманда? Акча бирмим, банкка барып акча алырга һәр. Хәзер инде Камиля белән Ралинәне хәзер алар бит инде гражданнар. Кертеп җибәрәбез банкка. Безгә анда кергә ярамый зурларга. Шуның өчен әйдәгез. Камиля, Ралинә Карап кына торырбыз кырда. Әйе, күбитереп апшыксыннар әле. Сәлам, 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 сезгә бездән. Сәлам, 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 шул күңелдән. Сәлам, сәлам, сәлам. Акча бирделәр. Акчаны апшылыктык. Ничә сум акча бирделәр сезгә? Ралинә, әйдәсен сөйлә әле. 40 сум. Хәзер безнең план буенча барырга кирәк больницага һәм инде эшкә урнашыр өчен медосмотр үтәбез. Дуслар, без Ралинәне инде медосмотрга кертеп җибәрдек. Ул хәзер безнең табиблар янында эшкә урнашыр өчен медкнижкаларга кереп китте. Кичкенә генә кыз Камиля әле безнең белән калды, нигәдер куркып калды. Ник кирмигән ул? Уялып тора әле. Марат, Врачлардан укол ясыйлар дип курка просто. Артур, Марат, менә бу үзәк сезгә ничек? Бу үзәк бик дә кирәкле дип саныйм. Монда балалар үзләрен ничектер икенче төрле ашалар. Һәм мондый Казанда булу бу бик яхшы дип саныйм. Синең кызларың, балаларың нигә килә алмадысың? Минем улымның бүген экзамен математикадан. Кызым инде ул укый шулай 2нче класста сәгать 4-кә хәтле дәресләре. Ралинә, Камиля чыктылар. Без алар белән хәзер китәбез эшкә урнашырга. Беренче пункт безнең ул стройкага барабыз. Стройкада хәзер инде өйләр төзергә өйрәнәчәкбез. Дуслар, без инде стройкага килеп җитте. Хәзер безнең төзелеш процессы башлана. Прораб безгә бөтенләй берне аңлатачак. Илдар, монда акча да түләргә кирәкме әллә? Да, надо платить за обучение тоже. Перед тем, как устроиться на работу, дети обучаются в игровой форме, а потом уже работают после обучения. Ә син аларга аннарсың акча бирәсеңме эшләгәннәр өчен? Да, они получают зарплату в итоге по работе. Дуслар, Камиля белән Ралинә һәм инде Артур Марат бу өйне төзеп бетерделәр. Күрсәгез, менә аның крышасы да бар. Хәзер моннан су акмаска тиеш. Бу безнең многоэтажный дом булды инде. Ралинә белән Камиләгә бу эшләгән эше өчен акча да бирәләр. Киемнәрен салдырдылар һәм инде хәзер паспортларына печать куярга тиешләр. Ничә сум эшләгәннәр икән безнең кызлар? 30 сум дигәндә, яйме? Это означает то, что вы поработали на станции стройка. Вот, Камиле. Камиләгә. Дуслар, кызлар инде хәзерге моментта Kids Space шәһәрендә күңел ачып йөриләр. Без Артур Марат белән әңгәмә кырырга булдык. Ничек сезнең кәйфләр? Кәйфләр бик яхшы. Кәйфләр Аллага шөкер, иртәгә менә Новосибирск шәһәренә китәбез. Үзегезнең Артур Маратның гастрольләре планлаштырыламы? Планлаштыра, әлбәттә, безнең менә Алла биргән булса инде март айында 7-8 юбилей концертыбыз. Бу инде безгә 20 ел сәхнәдә булуыбызга юбилей.
Шуннары инде без чыгып китәбез гастрольләр белән Татарстан буенча, Башкортстан буенча һәм Рәсәй буенча. Юбилей дигәндән менә ничә ел сезнең уже дуэтыгызга? Безнең дуэтыбызга 2нче ел гына китте. Без әле башлангыч артистлар гына, өйрәнеп кенә киләбез әле сәнгатьне. Тәҗрибәбез бик аз. Артур белән мин таныш инде 20 елдан артык. Аллага шөкер, дусларча иҗатыбыз да бергә бара. Теге төрле авырлыкларга карамастан, төрле сынауларга карамастан, без ул сынауларны җиңдек һәм икәү гөрләп эшләп киләбез. 20 ел бер-берегезне беләсез. Инде хәзер сез менә үзегезне коллега дип әйтергә әйтә аласызмы, яки инде без дуслар дип әйтәсезме? Әлбәттә дуслар дип. Ул 20 ел, ул 20 ел дигәч, бит ул бик каты зур гомер. Шуңа күрә без Марат белән инде күптән бер-беребезне беләбез. Мин бик шатман дип әйтәс килә. Шундый минем шушы тормыш юлымда шундый кеше очрарганга, чөнки мондый дуслар бик каты аз була. Без Артур белән дуслар да түгел, коллегалар да түгел, без инде һәр бер гаилә кебек шуңа күрә. Бер көнне Шиләбегә килгән идек тә, мин соңарып килдем. Шиләбегә хәтле бер атна күрешмәдек без Артур белән. Минем эшләрем Артур. Бер-берсен дә күрдек тә. Әллә Сагындым сине дип кочакланып. Менә ничектер теге 1-2 көн күрелмәсәң сагына башлыйсың. менә Артурның яхшы сыйфатларын әйтеп үз әле безгә. Артур конкретно әйтә торган кеше, дустым, менә шулай, фәлән шәрә кирәк. Менә шундый качество шуй Артурда. Аның бер тискәре ягы бар, яратмый торган. Ул җыр язса төнге эшләрдә, икеләрдә шалтыратырга может, мин җыр яздым дип. Маратның яхшы сыйфатларын әйтеп үз әле безгә. Яхшы сыйфатлары мин аны әйтәм, инде күптән беләм. Менә мәсәлән сөйләшеп куйдык икән берәр нәрсәне эшләргә дип. Ул аны төбенә җиткереп эшли, ул аны ничектер менә иртәнгә бер сөкөнгә дип калдырырга тырышмый. Тискәре сыйфатына килгәндә ничә кирәк? Бик йокларга ярата. Гаилә белән кая булса да барасызмы? Күңел ачырга инде яки инде бәйрәмнәрдә күрешеп, хатыннарыгыз белән бергәләп утырасызмы? Әлбәттә, бергә йөришергә тырышабыз. Менә теге бәйрәмләрдә бергә булабыз. Безне бит инде еш чакырып торалар кунакларга барабыз үзебезнең гаиләләр белән. Хатыннарыгыз бер-берсе белән нинди мөнәсәбәттә? Ой, аларның шундый дуслык, аларның дуслыклары бездән дә көчлерәк. Гастрольләр эшләп киткәндә алар бергә кайдыр йөриләр. Бөтен җырларны син язасыңмы? Яки инде кемнән булса да теге авторлардан, композиторларга мөрәҗәгать итәсезме? Bütün җырларны язам дип түгел, мин язган җырларыбызны без үзебезнең альбомыбызга, үзебезнең концерт ниндидер теге өлешләренә кертәбез. Безнең татар халык җырлары бик каты күп, шулай ук без композиторлар белән дә арабызны үзмибез. Җырлар алып килеп торалар, Аллага шөкер. Җырларны сайлап алып, матур иттереп ясыйбыз. Шулай да классиканы һәр вакыт үзебезнең концертларыбызга алабыз. Менә сезнең җырлар арасында иң яраткан җырны беләм инде, аңлыйм инде, бөтенесен дә яратасыз. Күңелгә якын килгән иң яраткан җыр нинди икән ул? Хәзер менә барлыкка, ай кызым уйнадыңмы? Хәзер инде җырга килгәндә яраткан җырга менә безнең бер күрүдә гашык булдым җыры. Мин аны һәр вакыт җырларга тырышам, концертта әгәр теге юк дисәләр дә бары җырлатырга тырышам. Чөнки менә ул җыр миңа бик якын, бик күңелле һәм инде яктылык алып килә ул җыр. Менә хәзер татар җырына да кагылып китербез. Быел инде 16-нчы татар җыры фестивале уза. Сез беләм, быел номинантлар. Әйтеп үзегез әле, нинди җыр белән дәгъва кыласыз? Анда безнең үтте язлар җитте дигән җырыбыз дип әйтик. Ул җырны мин яздым. Ник менә шул җыр дип уйлыйсыз? Нигә менә шул җырны халык сайлап алган икән? Беренчедән ул бик шундый якты, шундый җиңел,
кешенең күңеленә хас килгән җыр. Yazılar җитте йөрәк минем, урыныннан кузгалды. Җир сагынып кояш нурын үзенә тартып алды. Сөю дөньясы ишеген иркенләп ачып кердем. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язларда сине эзләдем, язларда сине таптым. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язның беренче шәшәген үзеңә өзеп бирдем. Марат, сездә барлыгы ничә алтын бар сыны саклана? Элек без бит инде төркем булып эшләдек. Төркемдә безнең инде бер статуэткабыз бар иде. Ул Миләүшә җырына дип билгеләнгән безнең эшләп алынган статуэтка. Быел инде әгәр инде безнең номинациядә без шул җыр белән чыксак, безнең тормыш буенча икенче статуэтка булачак. Инде дуэт белән буларак безнең беренче зур призыбыз булачак, Алла бирсә. Менә бу статуэтка бит инде берне генә бирәләр, дуэт булса да, группа булса да. Ничек уйлаштыгыз? Кемдә саклыйсыз аны? Саклыйбыз, яртысын миндә, яртысын Артурда. Уже бөләргә әзерләндегез. Уже без токарный станокка бер токар белән сөйләштек. Ул точный станок белән, токарный станок белән тип-тигез бүлеп куя. Башкаларны күрми яшим хәзер. Бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем. Кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гелергә. Күптән түгел генә сез конкурс игълан иттегез. Анда кызлар үзләренең фотографияларын сезнең группага җибәргә тиешләр иде. Ничек бара менә бу процесс? Нәрсә өчен эшләдегез менә? Безнең клип төшереләчәк менә шул бер күрдә гашыйк булдым дигән җырына. Безнең менә режиссерыбыз шундый идея бирде. Һәм без ул конкурсны игълан иттек. Ул кызларны инде режиссер үзе сайлый. Тормышыңда, иҗат тормышыңда иң кызыклы моментны искә төшереп китәр безгә. Җәй көне матур иттереп җырлаган вакытта тамаша янына китәм дип бардым да шунда суга җыгылып төштем. Ну аны тамаша бик матур итеп кабул итте. Тагы да катырак кул шаптылар. Элек бит инде сезнең фанатларыгыз яшь кызлар иде. Хәзер әбиләргә күчәсез, әйме димәк. Дөресме? Әбиләр күбрәк ярата безнең хәр. Сезнең иҗатны. Юк инде безнең элек беренче сәхнәдә алым ясаганда төркемдә инде олы яшьтәге апалар, ник булар кыланып җырлыйлар, фәлән итәләр дигән сүзләр ишетергә туры килгәне бар. Хәзер кизенчә Аллага шөкер, яшь кызлар да урта поколениедә бик ярата. Хәтта менә шунысы мөһим, олы яшьтәге апалар, әбиләр безне ярата. Егетләргә шәхсән үзем уңышлар теләп калам. Хәзер инде әйдәгез, кызларны карап килик. Дуслар, менә шулай итеп безнең балалар шәһәрендә, Kids Space шәһәрендә вакытыбыз ахырына якынлашты. Ралина, сиңа ошадымы? Миңа бик ошады, рәхмәт бик зур. Сезгә ничек егетләр? Бик күңелле, но менә вакыт аз гына калды. Шуңа күрә аерым килергә кирәк көне буена монда. Артур, килергә планлаштырасыңмы? Әлбәттә киләбез. Бик ошады. Балаларыгызны алып килегез монда. Бүгенге шулар татар эстрадасының яңалыкларын сез шулай ук безнең ВКонтакте официаль төркемебездә һәм Instagram шелтәрендә күзәтә аласыз. Мин Ландыш Нигъмаҗанова сезнең белән саубуллашам һәм шоу-биз тапшыруның чираттагы чыгарылышында көтеп калам. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.